Менә нәрсәсе белән аерыла урысларның мишләре татар мишеннән. Беренчедән, әгәр дә экскурсоводларның Казаннан кылган сораса, бөтенесе дә татарлар мишнә җыкламаган, миш башында инде. Үгән чистендә. О җыкламаган, чөнки анда җыклап та булмый. Ылыларга җыклап булмый, зурларга. Балалар җыклаган. Чөнки безнең анда җыклый торган лежанка дип әйтәбез урысча, безнең 1 метр озынлыкта гына ул татарның. Анда әти-әниләр, әби-бабайлар җыклый алмыйлар. Просто җыклап булмый. Урыслар инде там 1 метр озын ясаганнар да җыклаганнар. Ә ничә татарга ярамыйсың җыкларга? Беләсезме нәрсә ярамый? Әгәр дә минем анда әби белән бабай җыкласа, әгәр дә күрше тәрәзәдән күрсә, авылда сөйләп җөргән бит. Менә бу җыкта дигән шундый кешеләр яши. Булар миштә җыклаучылар дигән. Ул пазор булган, ул җыктан кызны кияү алмаганнар, малай аны җигет аны уйлана алмаган, аңа кызлар бирмәгәннәр. Чөнки эшләргә яратмый торган кеше дип санаганнар. Шуңа күрә татарның мишендә дөрес тә җыкламаганнар, 1 метрлы гына җыклый торган урлы лежанкасы. Всё, бу бер булды. Икенчедән, татарның мише, урысның мише татар мишенә 1 метрга озын гына түгел, урысныкы менә мондан тагын 1 метрга киң булган. Ни өчен киң ясаганнар? Ладно, җыкларга озын итеп, киң итеп. Чөнки урыслар менә бу, безнең менә 40 см. Урысларның менә моның биеклеге метрда 30 см булган. Менә мондан тотынган, менә монда хәтле. Огромный. Менә бусы да тагын да озынрак булган. Ике зур кеше, анда эчкә кереп утырганнар, тазыкны алганнар, кичке су белән баштан да якканнар, саламнары түшәгәннәр, кереп утырганнар, тирләгәннәр, тугы зурлар, олылар, кереп утырганнар, тирләгәннәр, җуынмаганнар, кичкенә балаларны шул тазыкта җуганнар. Үзләре чыгып, менә монда җуынганнар. Менә шул. 1985 елга хәтле 4 областьтан миңа килделәр, сөйләргә туристлар үзләре сөйләде. Бу Мәскәү, Ярославль, Пенза, Смоленск областьтан килделәр. 1985 елга хәтле алар әбиләре, бабайлары җуңганнар. Кстати, эчкенелеккә әле берсе килде Мәскәү недән областька. Берсе килде сөйләде. Мине ди, берсе мине сөйләде. Мине ди, әби киреп утыра иде, мине чакыра иде. Миңа ул вакытта да 5-6 яшь ди. Мин ди анда кирмим ди, анда караңгы бит ди. Миңа ди специально шунда кирергә тирләр өчен ди, җымырканы кызылга буяп куялар иде дә, мине җымырка белән заман иттеләр иде. Мин җымырканы күрсәтәләр иде, мин шул җымырка артына шунда кирәдем ди. Әле дедамны сөйләп китте берсе. Шуңа күрә мунчаларның ниләрнең урысларның тактаковый мунчалары булмаган. Русский баня дигән сүз ул килеп чыккан кайчан? Кайчан алар Явыз Иван инде Казан ханлыгын, Сибир ханлыгын алдылар, аннан Астрахан ханлыгын да, Крым ханлыгы, битнесе менә бу тагын Рязанский областьта дип әйтәбез инде, анда битендә Касым ханлыгын басып алган өчен, аннан урыслар мунча ясарга өйрәнгәннәр. Аңгыра хәтле мунчалар булмаган, мишеченә кирип җунганнар. Татар гомердә дә мишеченә кирип җуынмаган, татар гомердә дә чабата кимәгән. Һәм шуңа күрә бөтен татарга моның белән горурланырга кирәк. Гомумән татарны әйткәннәр люди в сапогах, моның документларында бар ич. Люди в сапогах, алар читек кигәннәр, чабата кимәгәннәр. Ну, Иван Грозный басып алганнан соң, Явыз Иван басып алганнан соң кигәннәр, инде читекнән да барысы да кигән. Менә шундый хәлләр.